Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, көзге көз қарашып тапшыруында. Жиллер болып тәрәз қақсаң, тәрәзе ашам, тоғын бір қат жанны үзіп, жырла, ішмасам. Хәния сені ойлап, жан кие. Әйе, хәниясіз вақыт аралығы ерағая бара. Сәхнәләр бушап қалды. Хәниялі жырлар, мұңнар, хәниясіз қалды. Өзің болсаң, әгәр мұндай ойлар келер еді мені башыма деп әйтергә мәҗбүрмен нәқ жырдағыша, хәния достым. Бүгін біз Нефтекама шәһәрендә якынрак килегез. Туган тел белән бергәсез күзгә күз карашып тапшыруының чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәм. Мин аның авторы һәм алып баручысы Зифа Нагаева. Her tarafta yakınları, tuğanları, balaları, gailesi, dostları, enisi, zülüp iske almagan günü yoktur. Şıraşkan sayın, anı bilgenler bilen en birinci Haniye turunda söyleşip, fikirleşip gideriz. Bugün bigrekte dolkınlanıp kilubuz Neftekamaga. Biride yaşayan dostları isiminden, anın için can atıp turgan gümürlük ahireti, Gülşat Rifkat kızı Mübarakova pek matur, istelik, konsert kişe buyurtturdu. Анда тіләп бик күп санлы затлы һәм яшь артистлар катнаша. Мин дә тіләп катнашу бәхетенә ирештем. Гөлшат Рифкатовнаның үзе белән һәм аның Хәниянең бер туган сеңлесе без барыбыз да яраткан Фируза Ибатуллина белән әңгәмә кырып китәбез. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, хәерле сәгатьтә Гөлшат, Фируза, Гөлшат. Кызлар, keyifler nişik dip turası түгел, бүгінгі шырашуда keyiflerimiz dolqın ярларына бәріп тұра, ник келішкенібізді, көрішкенібізді бүгін біләбіз. Енді де сұраулар көптен көп, ләкин концерт башланыр алдынан ғана тұра, бик көп үмітлер бағлайбыз. Ол деп жан атқан тамашашылар білән көрішәшәкбіз. Аңа ғына яңғырар, алқышларны бүгін тыңлаяшақбыз. Ләкин һәр икегізгә генә дә бирә торган сұрауларны яңғыратып үтәсем килә. Гөлшат Рифкатовна, Хәния Фәрхи, синең язмыш тормышта ул нинди роль били? Хәния белән без бик күп еллар танышбыз. Бу 87 еллар иде. Без ул вакытта Гадел шәһәрендә яшидер идек. Алар концерт белән килделәр. Һәм без иптәшем концертка баргач, мин аның моңнарына, җырларына гашыйк булып, шул көнне без белән таныштык. Безнең дуслыгыбызга 30 ел булды. Без менә 2017 елына матур итеп шушы 30 еллыкны бер кемгә дә әйтмәгәнә бер матур табын күреп үткәрдек. Без аны 2 генә белдек ул турыда. Ул бик кызык килеп чыкты. Инде менә ничек дип әйтәм, бәлки безнең язмышлар да бер төрле булгандыр. Яңадан бит инде мин үзем дә кызым белән генә калдым. Хәния дә кызы белән генә иде. Инде икенче кылып караганда икебез дә гармонда уйнап җырларга яратабыз. Инде ул килсә конакка тиз генә аның гармонын мин баянны алып, тиз генә аның яңа җырларын җырлый башлады идек инде. Менә шулай итеп, һәм без чынлап та нык аерылысы дуслар булдык. Хәтта инде менә соңыннан бер-беребезгә без туган түгелбез микән дип көлешәдер идек. Инде багасы килә, бигрәк тә тутырып күзләрне Фируза сиңа. Телевизор караучыларыбыз кара, хайран булып хушланып та киткәннәрдер. Прическаларында бигрәк тә ул киткәч бөтенләй Хәниянекчә булып китте. Сөйләшеп җибәрсәң, читкә борылып тавышына, башны борып тыңласаң, Хәния кайдадыр сайрап торган кебек, җырлап җибәрсәң, Хәния моңнары бар. Җаныңда, күңелеңдә апаң яши. Һәм сиңа мондай сорау бирәсе килә, сагындыра. Синең контактларга кирсәң, күз яше тәгәрәп төшмичә бик укып та булмый. Киргәндә дә әлләне язып та булмый. Язырга кул бер хәреф җыя, тагын китәсең. Ятырга сүзләр табып булмый. Фируза, шуңа күрә. Әмма шулай да мин күзәтәм, синең күпчелек сүзең сагыну сүзе белән. Һәм кояшым сүзе белән билгеле. Апаң кайсы вакыттан бирле кояшым дип киткән идең? Гомер буена Зифа апа сагынып яшәде бит инде. Мин аны мәңгелек иленә киткәннән башлап түгел, мин гомер буе сагындым. Чөнки мин 10 яшь безнең арабыз Хәния апам белән. Мин үсеп, үземне белә белгәннән башлап,
Ханипаны ярата башлаганнан башлап, ул читтә булды. Мин яшь булгач. Кояшым дип әйттем, ул менә мәңгелек иленә киткәннән соң. Ә менә хәзер елмаю йөзеңә йөгертебрәк искә ала әле. Кайсы вакытлары бергә булган чакларыгыз сагындыра? Кайсы менә ышкын кебек иде бит инде. Ул килеп керсә чынлап та кояш ишекне ачып килеп кергән кебек була. Сәхнә артларында да шулай, сәхнә алларында да, авылга кайтканда да үзем дә бит инде хайран тамаша ул очракларга. Кайсы вакытларын сагынасың? Шын бар чагында, рәхәт чагында, матур итеп искә алган вакытлар булганда, истәлекләр барлаганда. Зифа апа, һәр минутын секундына хәтле сагынам. Менә кабатланып әйтәм, аерым яшәлде инде. Шулай була карамастан, аның үҗәтлеге аркасында, аның уңганлыгы аркасында читтә булса да, елга ул ким дигәндә безгә 4-5 тапкыр кайта иде. Менә елга 12 айымы, 4-5 тапкыр кайта иде. Кайбер кешеләр бар бит әле, бер шавылдан гына кайтмыйлар, килмиләр. Ә ул безнең инде бәгъркәем кайтмаган чакта телефон артыктап тормый. Көндә төндә сез беләсез инде. Артист кеше һаман тәгәрмәч өстендә, сәгать төнге 12-дән башлый иде безнең сөйләшү. Менә шулай. Йокламаган чаклар бик күп иде. Сагынган чынлар әлбәттә шулай инде. Без менә әйтеп үтәргә кирәк инде. Билгеле, әлбәттә безнең гаиләләр 6 бала идек. Әнкәй бик тыныч кына, шундый сабыр гына, әткәй мут инде безнең күбрәк. Ханипаның интервьюсында да, әнкәемнең дә интервьюсында бар бит. Алла сезне урышып та булмый, Фәрхи балаларын дигән иде. Фәрхи балалар дигән сүз ул нинди начарсыз түгел, шуклык, үҗәтлек менә шундый. Сагыну мәсьәләсендә гел сагыну пешәлде. Ә менә ул вакыттагы сагыну, кайту дигән өмет белән сагынылган ул. Хәзер менә кайтмый бит. Әрнүле сагыну. Ул вакытта шакырып көтү, шатлыклы сагыну булган. Мин хәзер һәрбер нәрсәне икегә бүләм. Шатлыкны да, бәхетне дә, борчуны да, кайгыны да, хәсрәтне дә. Кайгының карасы була икән, хәсрәтнең дә уртасы була икән, шатлыкның мөлдерәмә тулганы була икән. Сагынуны да мин икегә бүләм хәзер. Ул вакыттагы сагыну ул искиткеч сагыну булган икән. Өмет белән кайта дип, кайту сагыну булган. Хәзерге сагыну әрнүле сагыну. Әйтергә кирәк, төрле сөйләмнәр бар халык өстендә. Җырчы кеше күзендәге кеше. Әйтәләр, публичный, медийный диләр рус телендә. Бездә дә бар бит инде танылган кеше, билгеле кеше. Хәния турында сөйләп торасы да түгел. Шуңа күрә төрле сүзләр, төрле хәбәрләр йөрергә туры килә. Төрле кайбер вакыт кыен булып китә. Кайбер вакыт Хәния турында сөйләгәннәрендә канатланып китәсең, искә алып торалар. Аллага шөкер дип. Барыбер да шул азакы көнне тагын азгына булса да хәтергә төшерми булмый. Сиңа ничек кенә кыен булмасын, сөйләп китсәң иде. Аны яраткан, безнең өчен түгел, аны яраткан, üzülеп сагынган тамашачылар өчен. Иртән бергә уяндык матур булып. Ну, 1-2 көн алда булды инде, давниялар менеп төшеп торды. Ул бит шундый кеше иде, бер кашанда ничек дип әйтим инде, мескенләнмәде. Юк, кайтабыз, Казаныма кайтам диде. Бу кинодан да бер күргәнем юк, язма әйберләрдә дә 3 көн алда бездә йоклады. Соңгы көнендә әниләргә төшеп китте йокларга. Кем белгән инде ул хәлләрне. Иртән яктан ук миңа шалтырата 8 булганчы ук. Бәлки алаяк тәсвирләп сөйләшә кирәк түгелдер. Казанга юлга чыгып киттек без. Тәршледән ярты чакрымда үтмәдек. Китә баргач хәле битеп китте, мәшлә башып китте. Мин инде һаман аны үземнең сабыйым кебек әйтәс, бит сабый кебек карап барам бит мин аны. Гомер буе шулай булды. Нигәдер ул мин аның апасы кебек булдым. Шулай булды безнең. Шулай бей карыйм апага, авыр яндагы шофер егеткә әйтәм инде, җырчыга Фидель Ханипа белән ашар бит әйтәм, мин шулай кычкыра башладым, истерика бирә башладым. Ханипа бер ара булай карады да күземә. Кирәк түгел, бер хастаханәгездә, больницагызда мин Казаныма кайтам, бирегез миңа мендәрне, бирегез. Мин йөгереп алдына чыктым. Без пока шунда чуалганча уже Галием шалтыраткан әтисенә, больницага. Менә шулай итеп үз аяклары белән килеп кердек. Без поликлиникага без килгәндә инде җыелганнар иде, шул врачлар, табиблар, медсестралар. Үз аягы белән төште. Нидән? Машинадан үзлекләрен куйды, сумкаларын куйды. Күтәрелеп миңа карады. Караган. Һәм миңа алтыным дип дәшкән. Бездә шунда ниндидер лексикон алтыным дигән әйме. Лектен бәлкидән килә инде ул. Менә шулай мин инде бүлмә алып кирип киткәннәрен күрдем. Әйтәләр бит, үлемнең дә авыры була, әрнүлесе була, куркынышы була. Диләр, бу очракта Хания апа матур итеп китте дип әйтим әле. Бу сүз туры килми бу сезнең җавапка. Әмма ләкин җырлап, гөрләп янында жизни торды. Аллага шөкер, һәр вакыт янында булды.
Ике кызы булды курчак кебек. Бер дигән кияүләре бар. Бүген көне кияүгә дә чыкмаган кызлары бар. Кияүләрен улларым диде, оныкларыны сөйде. Безне яратты. Әтиле булды, әниле булды. Күпме миллионлыгын томашачылары булды. Балаларым сезгә дуга кылып, исәнлекләр телим ятканда. Ходаемнан бәхет тәүфыйк сорыйм, һәр вакытта таңнар атканда. Ишетегез йөрәк бәгырьләрем, миннән сезгә бары шул теләк. Җиргә һава кирәк булган кебек, сездә безгә шулай кирәк. Ишетегез йөрәк бәгырьләрем, миннән сезгә бары шул теләк. Җиргә һава кирәк булган кебек, сездә безгә шулай кирәк. Инде бүгенге көнне Хәния безнең тирәдә йөрердер дип уйлыйм. Күкләр белән бәйләнешләр күңелләребезне берләштереп торсын. Инде матурлык оныклары бит калды, оныклары бар, кызлар, матур гаиләләрдә киленнәр булып киттеләр. Рамазанның туганында белеп калды. Шуннан соң менә кызы Әминәсе бит инде йөгереп бию түгәрәкләренә йөргәннәрендә биетеп, аның видео язмаларын күрдем, үзем күзләрем белән шундый матурлыклар күренеп калды. Их дип әйтәсе, Алсуның бәбие генә өлгерәлмәде, ләкин ул барыбер тоя торгандыр, сизә торгандыр. Менә ул җәһәттән Гөлшат Рифкатның дуслыкны ничек дус дип әйтмисең инде. Ныклы дус әхирәт булгансыз инде. Ике балага, ике кызга да син әнидән кала, шулай ук әхирәт. Мөнәсәбәтләрендә яшәдең һәм яшисең. Алия белән дә сөйләшеп торасың. Бүгенге көнне дә алар монда биредә килә алмаганнары да шул бәбиләр аркасында. Бәбиләрне калдырырга кирәк, мәшәкатьле, әтегесе бигрәк бәләки бит инде Алсуга алай калдырып килә алмый. Ләкин нәрдә сөйләп китәле. Безнең Хәнияне яраткан тамашачыларыбызның күңелләренә бигрәк рәхәт булсын. Алсуның бәбиен каршы алып, бәлешләр пешереп, казлар алып барып нишләдең? Беләсезме, менә мин шул хәтле шуңа куанам, әйме. Алсу миңа шалтыратты. Фирузаларның гаилә бит инде эшләре китәлмиләр, үзенең балалары. Габдулхайның сеңлесе Чаллыда яши, Венера исемле, аның да үзенең оныклары бар. Гөлшат апа, килелмәссең микән дим, мин шушының кадәр куандым аңа. Доверие бит бу минәргә, шул зур доверие бит бу. Алсу киләмме, ничек килмәсен, отпуска вакытым бар иде, мин чынлап та бардым. Кызым, мен син шалтырат минәргә, роддомга китәргә вакыт җитә белән димен. Әйе, алар миңа шалтыраттылар, мин иртән иртүк торып, бит нәрсә әзер инде минем. Бардым, Аллага шөкер, беләсеңме, шундый миңа бәхет туры килде. Рәхәт итеп ул бәбәйне каршы алды, табыннар әзерләп инде. Ничек булырга тиеш шулай иттеп. Алар роддомнан чыктылар да барысы да инде шул көнне үк мәчеткә кирип исем куштырып чыктылар. Өйгә кайтканчы әле. Аннары инде мин алар матур итеп каршы алдым. Исеме кем булды әле Алсуның бәбие? Раина итеп исем куштылар матур иттереп. Ул беләсезме, менә бәләкәй генә туды ул. 2 килограммда 700 дә күп грамм, менә шундай. Әлдә шундай ул. Ул беләсезме, бер карасаң Ханиягә дә шап китә, менә карыйбыз. Әйтелер, бишектәге бәбәй 5кә төрләнә бит. Карасаң Алсуга ашаган. Әле карасаң Русланга ашаган. Шул хәтле матур итеп миналарны чынлап та кабул итеп каршы алдым. Беләсезме, мин Хания белән шулай булганнан соң һич кенә дә уйламадым безнең дуслык бетәр дип. Чөнки без Габдулхай белән дә бик матур аралашабыз, аралаштык. Менә ул безнең дуслык Хания белән генә дус булып, дуслык безнең бармас иде. Без менә гаилә белән матур итеп, шулай итеп дуслашып яшәдек. Әйе, табыннар әзерләп матур итеп бәбәйне каршы алдык. Инде алар матур итеп бездә яшәп калды, без кайтып киттек. Кызлар килделәр Тәтешледән бәбәйне каршы алышырга. Менә Фирузалар килелмәде әлбәттә. Соңыдан барды. Алар аннан соңдан бардылар. Әле оннан соң әле, менә мин әле яңадан барып кайттым Казанга. Өйдә зур итеп көлән укыттык. Анда да инде киләсеңме, Гөлшат апа, киләм, әйтем, Алсуга килмәсен. Зур иттереп, анда Коръән ашы үткәрдек. Шулай матур иттереп. Авыр вакытларда да Хәнияне соңгы юл газатканда да Фируза янында син булдың, сез бүлмәләренә, фатирларына барып, оештырып, шәй тамактан аш түгел шәй үтәлмәгән көннәрдә дә Гөлшат Рифкатның гел янәшә булып шулай йөргәнеңә афарин дип әйтәсе килә. Беләсезме, Габдулхайга бит тоже ярдәм, плечо кирәк дип беләсем килә, дуслар ягыннан. Дуслар, конечно, әйтәләр, воронка сужается, ул әзрәк кенә кәмеде,
Аның иң якын дуслары Яныш әзерләрендә калдылар, барлар алар, юк түгелбез. Менә шулар арасында мин рәхәтләнеп, горурланып йөрим инде, әйме. Менә Хания турында әйтеп алыйм әле. Тәтешәгә бит инде без Нефтекамскига алып килделәр Ханияне. Мин менә халык белсен өчен әйтәсем килә. Шуннан без Тәтешәгә кайттык. Тәтешәдә, беләсезме, төнчек, көнчек, бит шок катырлык халык җыелган анда. Дворецка алып килделәр, әйме. Мин аптырап куйдым. Ничек ул хәбәр таралгандыр, ничек халык җыелгандыр. Бик күп халык глава администрациягә бик зур рәхмәт, искитмәле матур итеп озаттылар Ханияне. Хәзер барабыз машинада, әйме. Паромга җиттек, паром чыгара кирәк бит инде. Ул көннәрдә көннәр салкын булды. Хания үлгән көндә бик нык кызу булды көн. Мин әйтәм, 30 градус булды. Без барабыз Ханияның машинасында, Салават бара, Әнекәше. Мин барам, Казаннан машина кайтты специально. Мин әйтәм, туктагыз әле, мин Хания керенә төшеп утырдым. Без 2 генә бардык Казанга кадәр. Мин куркмадым да, мин менә ышанмыйм инде. Нәрсә булса да, үзем күзләрем белән күреп, моргтан чыкканнан башлап күреп, алып килгәннән башлап әле ул. Аны алып килү белән мин сразу нидә башладым бит, бутчанмы, дөресме, битләрен тотып, кулларын тотып, янәсендә утырып барып, тигендә зиратка барып кереп, күреп, мин бер кешендә караганым юк алай. Карап торып барысында. Юк инде, мин ышанмыйм барыбер. Менә кайнер килеп чыгар кебек, шалтыратыр кебек. Әлбәттә менә шундый матур итеп эшләп куйдылар аның зиратта, әйме. Мин анда ни өчендер менә барамаймы? Миндер музейга барган кебек кенә барып карап китәм. Анда миңа Хания юктыр кебек. Менә ул бер кайда килеп чыгардыр кебек. Кайдадыр бар кебек, яшидер кебек. Ышанмыйм инде. Менә әйтәм, барып, янәшәсенә утырып барып, зираттарга барып, карап торып бөтен нәрсәне. Ә мин беренче әйтәм, әйме. Мин аның кабинетында яшим анда Казанга баргач. Bütün kostümler elde Анда нинди кешеләр керә Гөлшатка? Кермей. Ул миңа төшмә менә үземнең өйдә керде. Ул как всегда концертка әзерләнә, матур күлмәкләрен әзерли, менә шулай итеп әле. Менә Коръән ашыннан соң да Фируза әйтә, Гөлшат апа төшмә керде Хания апа ди. Миңа кермей. Беренче кеше Венерага кергән шул чаллыдагы, аларга төшләренә керә, миңа керми инде менә. Татарстанның халык артисты, сөйкле җырчыбыз Зөһрә Шәрифуллина. Зөһрә ханым, шул кадәрлек теләп алган, көтеп алган артистларның берсе бу чарада. Шулай буларак катнашасыз. Хания кем ул сезнең өчен? Хания ул минем өчен иң беренче чиратта олы йөрәкле шәхес. Әлбәттә инде мин аны җырчы буларак бик хөрмәт итәм. Менә эстрада бит инде мин 40 ел эшлим. Әлбәттә алар бездән соңрак килгән җырчылар. Бүгенге көндә Хания безнең ишетми. Концертлар беткәчтен менә кояш сыман балкып Хания килеп чыгар сыман. Чөнки ул безнең еш кына концертларны бетерә иде. Менә аның урыны хәзердә буш. Шуңа күрә дәгән Хания эстрадада без яраткан Хания әле хәзердә безнең күңелләрдә. Ханияләр яңадан, кичкенәләрдән үсәрме? Яңа ханияләр туармы? Халыкларыбызга хушландырып күңелләрен калдыра алабызмы? Өметтә була алабызмы? Беләсезме, мин нәрсә әйтер идем? Ханияне аны бер кеше дә алыштыра алмый. Чөнки кемнедер кем алыштыра алмый. Һәр кеше үзе шәхес булып кала ала. Шуңа күрә дә инде, әлбәттә инде Ханияне алыштыручы кеше булмас. Ләкин яшь җырчылар килерләр дип уйлыйм мин. Чөнки талантлы яшьләр бар. Хания үзе дә яшьләрне бик үстерде бит ул. Аның төркемендә һәр вакыт яшьләр булды. Шуңа күрә дә инде минем әйтәсе килгән сүзем шул. Хания кебек җырчыларыбызны улылаган, зурлаган халыкка мин рәхмәт әйтәм. Менә бүгенге кичәне оештыручыларга,
шушындый җырчыларыбызны онытмасак ия. Чөнки безнең бит мондый яраткан җырчыларыбыз һәр вакыт халык күңелендә саклана. Бүген килүемнең дә сәбәбе менә шушы Хәнияне тагын бер кат олылау өчен килдем. Шушындый олпат талантлы яраткан җырчыбызны. Мин аның бик ярата идем менә ишкерсез булуын. Менә ихластан кешеләр турында матур, һәр вакыт матур сөйләп, ниндидер ярдәм кирәк булса, кешеләргә ниндидер ярдәм кулы сузырга тырышулары, әлбәттә, ул минем күңелдә һәр вакыт менә саклана. Чөнки бу әйбер белән мин үзем очраштым. Менә шушы аварияга очраганнан соң иң беренче булып ул миңа шалтыратты. Зөһрә, берәр ярдәм кирәк түгелме сиңа дип. Менә шушы сүзе бит әле аның нинди олы йөрәкле булуын күрсәтә. Шуңа да инде минем аңа айруча минем аңа хөрмәтем зур. Без аны исән вакытта онытмыйбыз. Алла бирсә, исән сау булсак, без һәр вакытта аны искә алырбыз. Һаман шулай ук яраттык, яратабыз һәм яратачакбыз. Рәсәйнең, Башкортстанның, Татарстанның халык артисты, барчабызда бик хөрмәт иткән, яраткан Фидан Гафаров белән сөйләшәбез. Фидан Савич. Әйе. Хәния вакыты булды дип әйтергә кала, кызганычка каршы. Хәния эпохасы, Хәнияның халык күңеле биеклеге нидән гыйбарәт? Фидан Савич күзлегеннән чыгып. Хәния эпоха. Ул күп елдар Хәния күк шәхес төпле ярса, ярды эсенә инеп, оны аңлап, оның нагрузкаһын белеп, ярлап, халыкка еткергән ярса әлегә булмаясак. Бында бит яр һәм халык Йырды уны төрле сәйрләп була. Вокал менән эске кисерештәреңде һәм йыр тураһында уның йөкмәткән аңламайынсы вокал менән дә йырлап була. Төрле сәйрләп була. Әмма уның йырлаган вакытта уның образга ингән вакыттарын мин беләм әле. Ул әйтә торгайны, нидә шулай сыгып киттек Самарга. Шунда әйтте, Фидан абыем, мин һеҙҙең йырҙарығыҙҙы хоҡланып тыңлап, шул образға яҙылған йырҙар булыуы ла бәлки ярҙам иткәндер. Рим Хасановтың, Рим Хасанов бит инде минең образдарға атап яҙайны йырҙарҙы. Һеҙҙең йырҙарҙы тыңлап, йырсы булып китәһем, килүем бигерәк тә ныҡ йырсы булып китәһем килә дип әйтә торғайны. Бигерәк матур җаваплар дип әйтер идем, хәтта берничә сорауыма да бүгенге чарада катнашу өчен бик зур рәхмәт кенә түгел. Мин үзегезнең фикер белән Хәнияне искә алган фикерне күз аллап, ассызык куйсым гына килә.
үзе барда бахалау кебек бүген сезнең Хәнияне искә алу чарасында катнашуыгыз. Үзе ишетеп биредә булмаса да, тоеп тора торган зур бахалау. Һәм бердәй шул ук халык без яраткан, Фидан Гафаровны яраткан халык исеменнән бахалау. Сезнең биредә катнашуыгыз. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә. Үзегезгә рәхмәт. Нефтекама яклары белән язмышы ай-һай бик танык бәйле булган яраткан җырчыларыбызның берсе Резида Байтирәкова белән сөйләшәбез. Резида Хәния Фәрхи белән хезмәттәшлек мастер студиясыннан башланды язмаларны чыгарырга халыкка һәм инде мастер-шоу программалар аша билгеләнә килде. Халыкка якын булып китте. Менә бу хакта ишетәс килә. Хәнияне белән инде без менә беренче көнне дигәндәй башладык бит инде, эшләргә. Хәния менә шушы безнең Нефтекамага килде, бәйрәм ансамбле булып килде ул шулай бит. Аны Хәния Фәрхи дигән исеме юк. Шуннан соң инде менә без кассеталар, дисклар чыгаралар ул вакытта. Иптәшем әйтә, менә бәйрәм дигән Мәскәүдән бер ансамбль килгән, шуны яздырырга, нитергә әйтәм. Нинди инде Мәскәүдән татарча белгән кешеләр дә түгелдер инде дип шулай итеп сөйләштек тә. Барбер яра барып карыйм әле яздырам диде. Булар кайттылар әти белән концерттан соң күзләре биш булган. Мондай җырчы юк ие. Бу кем? Берсенә дә ошамаган. Менә шундый менә кайттылар инде Хәниядән урысча әйтмешләр восторге. Аннары бергә һәр елны инде без аның дискларын чыгардык, шуннан концертлар белән шөгыльләнә башладык бит инде. Һәр бер мастер-шоу концертында Хәния безнең концертта көтеп алган кунак булды. Без инде матур күп еллар концертлар куйдык, шушы матур бинада да бит инде. Бу Башкортстан, Татарстан бик күп йөрдек инде без аның белән. Бүгенге кичерешләрең, бүгенге килгән чарага булган карашың. Бүген әле менә гримеркада сөйләшеп торабыз кызлар белән. Монда бит инде Хәниянең җырлары җырлыш, яңгыр эшләй бит. Менә хәзер үзе Хәния килеп керсемак, елмаеп. Бәлки менә әле менә Фируза белән сөйләшеп тордык, мен әйтәм, Хәния монда. Хәния турында сөйли башлаган, менә минем тәннәр әле ничек булып китте. Матур итеп чыгыш ясарга, һәм инде чын-чынында Хәния безнең белән бергә булган кебек, кичерешләрдә якты матур кичерешләрдә таралышырга булсын, уңышлар гына, Резида. Амин, амин. Рәхмәт Зифапа. Эстрадабызда яшьләр арасында бик популяр егетләребезнең берсе Мөнир Рахмаев белән сөйләшәбез. Ассаламу алейкум, сәләмез. Салават белән килеп җиттек. Нефтекама шәһәренә. Бик күңелле. Каршы алдылар, ошаттылар. Хәния апаң синең өчен кайдан аның чишмә башы очрашуның? Хәния апа белән без таныштык 2007 елда Казанда.
Безнең Барс Медиа компаниясе ясаган иде шундый мощный проект Йылдызлы фабрика атала. Менә шул фабрикада без инде таныштым мин Ханьяпа белән. Ханьяпа җырлады Фәннур Назиф белән. Фәннур җырлады инде Ханьяпада. Бик шундый менә әлегә менә сөйләшеп утырдык. Менә Ханьяпа турында нәрсә әйтим. Ничектер менә шундый җылы кеше безне менә яшь җырчыларны шундый безнең белән сөйләшеп утыра иде. Безнең белән шундый безгә шундый советлар биреп, ничек сәхнәдә эшләргә, ничек менә үзен тотарга, менә ничек нәрсә сөйләргә кирәк, менә шундый бер буенча безне өйрәтте инде. Һәм инде мин бик шатмын катнашуга шундый концертта, шундый менә ничек әйтәләр, монда вечер воспоминаний инде әйтәләр, шуңа күрә только менә ни позитив, шундый әйбер башта. Мин әле дә менә ничектер ышанмыйм, шундый хәл булып чыкты. Без гастрольләрдә булган идек, шул көнне шундый хәбәр килде, шундый начар хәбәр. Бик шундый шул концертта без шулай үткәрдек. Һәм Ханьяпаның җырын җырладык концертта. Бетердек аның җыры белән. Ханьяпаңның атылды, капыл, бик каты популяр булды һәм озак төшми популярлыктан тора гына менә капыл бу хәл булды. Син нидә дип уйлыйсың аның менә бу халык күңелендә бик каты балкышта булып тору? Алар бит менә мин Ханьяпа турында әйтәм, ул ачты татарский, именно әйтәсем кирәк. Безнең шоу-бизнес алар ачтылар. Именно менә Салават абый, Айдар Галимов, Айдар Ганич һәм инде Ханьяпа. Алар менә ачтылар жолны татар шоу-бизнесына ачтылар. Менә алар җырлары белән менә мин кастингларда катнашып, анда жюриларда утырып, аның җырларын бик күп яшь кызлар егетләр җырлыйлар. Һәм инде ул хәзер дә популяр аның җырлары менә. Алар бу җырларны үзгәртеп әзрәк кенә шундый матур көйләр ясап, аның җырларын җырлыйлар. Менә бүген дә инде Алла бирсә, безнең шундый зур группа Виахет бар. Алар бүген аның җырларын шундый ничектер үзгәртеп, аның җырын яңа нинә кертеп, яңа тормыш биреп бу җырларына, аның җырларына. Һәм инде мин шатмын. Рәхәт бүген инде мин башкарам Аккайын җырын. Мин шул җыр белән чыктым сәхнәгә. Менә әле генә бүген тыңладык кассетада Ханьяпаның җырын, менә Аккайын җырлады бу җырны. Шундый матур җыр булып чыкты. Хәзер дә бу җыр популяр. Мин шатмын бүген катнашуга һәм инде аның җырын җырлап, Аккайын җырын. Сандуга чыга серен сөйли, өй артында каен. Шул каенга сине пеҗлыйм, сине сагынган саен, мине җылыйм, сине сагынган саен. Шундый матур сүзләр белән мин алар белән бүген башлыйм үз чыгышымны. Афарин, уңышлар гына. Рәхмәт сезгә. Фәндүр шундый матур чарада яшь кеше буларак катнашасың бик күңелле. Ханьяпаңның бәйрәм ансамблінің төркемдәше. 9 ел буена Ханьяпаң белән бергә сәхнәләрдә җырлашкан җегетсең, ничек таныштыгыз? Мин театр училищесі, Казан театр училищесында укыган кеше идем. Инде консерваторияда укырга кирдем. Шунда театр училищесінің 80 еллыгын үткәргәндә мине выпускник буларак чакырганнар. Ханьяпада ул училищены бетергән кеше бит инде, укып чыккан кеше. Шундый шәхес буларак аны да
чакырдылар. Һәм ул мине сәхнәдә җырлаганны күргәннән соң, минем как раз солистым юк, миңа эшкә кермәсем икән дип, шундый предложение ясады. Әлбәттә, мин инде каршы килмәдем. Шатланып, аның коллективына эшкә кергән. Син Хәния апаңны байтак кына гомер аралыгында сәхнәләрдән җитәкләп алып төшеп, матур итеп халык арасында йөртеп җитәкләп, алып, аны яклаучы, саклаучы кебегрәк тә булып куршалап дип әйтергә кирәк, сәхнәләргә кире алып әйдәп барган җырчыларның берсе. Ничек синең хәтереңдә Хәния апа калды? Хәния апа бик күңелле кеше иде. Дәртле, күңелле. Аның белән эшләү шул хәтле җиңел. Ну, безне бераз теге, без бит инде зур коллектив. Заманында безнең 22 кеше эшләде коллективта. Әле мин эшкә кергән вакытларда соңнан инде бераз кими башладык. Хәния апа белән чиктәйтим рәхәт иде эшләргә. Шул хәтле аның елмаюлары, аның күз карашларыннан, мин аның һәрбер күз карашыннан уже аңлый идем нәрсә теләгәнен сәхнәдә һәм аны башкарып чыгар идек шул сорауларыннан. Менә сиңа нидер кимчелегеңне күрә, менә аны бетергә кирәк әйтә ул сиңа. Нинди тавыш белән әйтә торган иде? Тавышын күтәргәне бар идеме? Яки инде баласыннан иткән кебек яшьләргә шундый игътибар белән ничегрәк чыга идегез шушы? Ул безгә гел әйтә, сез безнең балаларыбыз дип. Абдулхаев белән алар икесенең без бөтен коллектив белән аларның балалары булар. Бер кайчанда теге бераз аңлашылмаган вакытларда тавышын күтәреп ала, ләкин ул аны сразу шуннан соң татарча урысча әйтмешли сглаживать итеп куя иде инде. Менә шундый отношениедә булдык барыбызда. Ахыргы заманнарда Абдулхаев бит инде зур яшьтәге кеше, аның белән мин частенько уже рольдә йөри башладым. Һәм шунда Хәния апа гел бөтенләй без көне буе аның белән йөрдек дигән сүз була инде. Гел икенче төрлерәк күз алдыма килә башлады шәхес буларак. Бик простой, үзе көләч, йөзле. Һәм бердән-бер мине ачылган торган әйберсе, күбрәк җырла дип, яңа җырлар яздыр дип шундый юнәлеш бирә торган, киңәш бирә торган. Һәм ул минем истә калды. Мин аны һаман да исемдә тотам, җырлары минем гел машинада җырлый. Һаман да янда кебек ул. Ул безнең арада сыман. Бер кайда китмәгән. Һаман да менә якында утырган сыман. Шундый. Хәтеремдә калды сүнмәс утлар булып, киң кырлары матур басулы. Günlerge sun silim sinden başka, yüreğimnin enken yarsuğu. Sağındım min sine sağındım, araşımını mima soğutma. Seni oylar
Син дөньяда яши дисәләр. Син дөньяда яши диеп җилләр исәләр. Концерт тамам. Халык дәррәү артистларыбызны алкышларга күмде. Басып алкышладылар. Нәкъ Хәния үзе сәхнәләрдә баш чыккан кебек. Бу алкышларны без Хәния сиңа бүген бүләк иттек. Пәрдә тартылды. Пәрдә артына гына вакытлыча гына кирип киткән кебек булдың, дустым. Шулай булып калсын да гомергә. Истә калды, истәлеккә калды. Бары да, ләкин бер кайчанда, бер вакытта да онтылмаслык булып. Халык күңелендә, тамашачыларыбыз күңелендә җырың белән, моңың белән мәңге барып җитешә алмас биеклектәге йолдыз булып хәтерләребездә мәңге сакланырсың, Хәния. Күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим иттем. Алдагы күршеләргә кадәрле исән, сау булыйк, хөрмәтле туганнар.